Алхамдулиллахи Раббил Аламин. Ассаляту вассаляму аля набиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Я Раббим Аллах ушбу укылган Куран аятларын кабыллардан эйле Раббим. Хасу булган ажир сауапларын Я Раббим Аллах хар бири бизнин мархум мархумалары бизнин кимлер бизден дуа үмид этип яталар. Хар бирсилерин рух шейфлерине ириштир Я Раббим. Аларнын кабирлерин нурлу эт, хисапларын жеңил эт, синин мағфиратыңа иришип, аларга иң улы жаннатларына фирдау жаннатларын насип эт Я Раббим. Я Раббим Аллах бизге исанларга Куран-ы Карим боюнча яшерге насип эт Я Раббим. Хар бири бизге турмушубузга киртерге жеңил эт Я Раббим. Я Раббим хар бири биз шушунда мубарак болган жумга күнне синин ризалыгына үмүт этип Я Раббим Аллах жыйылыштык. Хар бир адамдарыбыздан ажир сауапларын насип эйле. Хар бир адамдарыбыздан гунахларыбызны, хаталарыбызны гафу эт Я Раббим. Я Раббим Аллах шушунда айткан тасбих зикирлерибизни, кылган рукух саждаларыбызны, фарз сүннәт намазларын кабыллардан эйле Раббим. Берилген хайыр садакаларын Я Раббим Аллах кабыллардан эйле Раббим. Я Раббим Аллах хар бирибизни кылган шушу мубарак күнне жумга күнне кылган изге амалдарыбызны кабыллардан эйле. Шуларны кыямат күннәрендә гамал дәфтерләрендә күрүгә насип эт Я Раббим. Хам Я Раббим Аллах хасыл булган әҗир савапларын үзе бездә, сәламәтлекләребездә, байлыкларыбездә, иманнарыбездә, бала оныкларыбездә күрүгә насип эт Я Раббим. Я Раббим Аллах үзе безне, гаиләбезне, бала оныкларыбызны сихр захматларыннан, күстиләрдән, бозымнардан, җин шайтаннардан саклап, бәрәкәт һәм сәгадәт бир Я Раббим. Гаиләләребезгә илфат һәм мәхәббәт, балаларыбызга тәүфик һәм хидаят насип итеп, ике дөньяның да бәхетенә ирешергә насип эт Я Раббим. Я Раббим Аллах, без синнән генә сорыйбыз, сиңа гына ялварабыз, сиңа дуа кылабыз Я Раббим. Кылган дуаларыбызны кабул ит, син бит дуаларны кабул итүче, белеп бе белмичә кылган, улы һәм кеше гынах хаталарыбызны гафу ит Я Раббим. Без гынахлы, без хаталы, ә син гынахларны гафу итүче. Хәм Я Раббим, һәр беребезгә ла илаһа илләллаһ, Мухаммадун расулуллаһ кәлимәләрен әйтеп, мөэмин мусламан булып китеп, каршыма да мөэмин мусламан булып әйләнеп кайтырга насип ит Я Раббим. Аллаһумма гафирләнә зунубана, Аллаһумма рхамна, Аллаһумма һдинә иля сиратил мустаким. Раббана атина في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.